ТССРның 100 жыллыгы оңайыннан Қозан Кремле музей тыюлыгында Татарстан дөнья киңлегендә дип исемләнгән күргәзмә эшли башлады. Ул Татарстан Республикасы президент аппараты һәм республиканың мәдәният министрлыгы ярдәмендә оештырылды. Күргәзмәне беренчеләрдән булып безнең хәбәрчебездә күреп кайтты. Күргәзмә республиканың 1990 еллардан алып бүгенге көннәргә кадәр халыкара мөнәсәбәтләрен чагылдырган экспонатларны үзенә туплаган. Алар Татарстанның халыкара партнерлары белән багланышлары, мәдәни һәм икътисади хезмәттәшлек тарихы, илләр арасында тынычлык һәм тотрыклыкны саклау турында сөйли. Күргәзмәдә төрле визитлар һәм очрашулар вакытында Татарстанның беренче затларына бүләк ителгән дипломатик бүләкләр тәкъдим ителә. Күргәзмәне Казан Кремле музей тыюлыгында Татарстанның дәүләтчелек тарихы музеенда күрә аласыз. Күргәзмәдә Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев һәм хәзерге президенты Рөстәм Миңнехановның халыкара визитлары һәм очрашулары вакытында бүләк ителгән фоторәсемнәр, бүләкләр, рәхмәт хатлары тәкъдим ителә. Күргәзмәдә урын алган ат кылы белән кулдан тукылган гасырлар төпкеленнән Бурятия Республикасының бүләге аеруча игътибарны җәлеп итә. Экспонатлар арасында халыкара төрки мәдәнияте Тюрксойның истәлек билгесе һәм Кытай Халык Республика осталары ясаган каллиграфия җыелмасын да күрергә мөмкин. Күргәзмәнең үзенчәлекле бизәге Япония, Сәгуд Гарәбстаны белән бәйле экспонатлар. Моннан тыш, масса күләм һәм дөнья күләм спорт ярышларында бүләк ителгән сувенирларда урын алган. Күргәзмә 2021 елның 28 февраленә кадәр эшли. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.